Мөселманнар көттеләр нәрсәне? Мәккәлеләр бит җиңелделәр. Бәдер сугышында мәккәлеләр җиңелделәр. Шушыннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу аларның үч алу өчен яңадан киләчәген беләдер ие. Шуның өчен хәбәр көтте Мәдинә, Мәккәдән кайчан килерләр икән дип. Менә шушында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә хәбәр килде. Мәккәлеләр чыктылар, мәккәлеләр чыктылар. Кая чыктылар? Ул да булса Мәдинәгә каршы чыктылар диделәр. 3 меңлек гаскәр булды Мәккә мөшрикләренеке. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 1 меңлек гаскәр җыйды. 1 меңлек гаскәр җыйды, әмма дә ләкин алар арасында балаларны төшереп калдырды, хатыннарны төшереп калдырды, бары тик 700 кеше калды. 700 кеше калды һәм дә инде шушыннан соң э, юк, гафу итегез, менә шушы 1000 кешедән соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтте, тәкъдим итте Мәдинәдә торып сугышырга. Шунда монафикларның башлыгы Әйе, әйе, без шулай эшлик диде. Ләкин олы сахабалар әйттеләр, без ди дошманыбызны ди сугыш кырында күрмәсәк, сугыш кырында очратмасак, монда хатыннар, балалар артына качып калсак ди, әлбәттә дөрес булмас. Без дошманыбызны ди сугыш кырында күрәсебез килә диделәр сахабалар. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кешелек гаскәр белән чыкты Мәдинәдән һәм дә инде барып җиткәннән соң менә монда күз күреме калды. Монда менә монда менә бу җирдә менә бу җирдә мәккәлеләрнең гаскәре, бу җирдә мөселманнарның гаскәрләре булганнан соң мунафикларның башлыгы Габдуллаһ ибн Убай үзенең 300 кешелек гаскәрен алып без шәһәрдә торып сугышу яклы икәнлеген дип кире борылып кайтып китте мунафикларның башлыгы 300 кешене алып. Мөселманнар 700 калдылар. Ә Мәккә мөшрикләре 3 меңлек булып калды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә монда килде дә, менә монда хәтта менә монда Җәбәл Рама, ягъни укчылар тавы. Кечкенә тауны менделәр бит кешеләр. Укчылар тавында 50 укчыны калдырды. Һәм әйтте, без җиңсәк тә, җиңелсәк тә шушы таудан төшмәгез диде. Таудан төшмәгез диде. Сезнең эшегез ни өчен? Чөнки кайчан да менә шушы укчыларны калдырганнан соң сугыш башланып китте һәм бу сугыш вакытында мөселманнар җиңә башладылар. Җиңә башладылар һәм дә инде мөшрикләрнең байраклары җиргә төште. Шуннан соң нәрсә булды? Әйтте, тауда утырган укчылар нәрсә дип әйтте? Мин сезгә тикмәгә генә Әнфәл сүрәсен әйтмәдем. Сорыйлар икән синнән Әнфәл хакында, кулил әнфәлу лилләһ. Табыш малы турында сорыйлар, әйт, табыш малы ул Аллаһныкы һәм аның Расуленеке. Тау башында булган укчылар нәрсә диделәр? Без монда сугышмыйбыз. Әгәр дә без сугышмадык икән, без сез сугышмадыгыз дип безгә табыш малын бирмәячәкләр диделәр. Аңладыгызмы? Табыш малын бирмиләр, безгә иң азы эләгер дип таудан төшеп, тегендә кушылгачтын Халид ибн Валидның гаскәре Ухуд тавын әйләнеп чыга һәм дә инде мөселманнарга артларыннан тылдан һөҗүм итәләр. Менә бу укчылар аларны туктата алмый. 50 укчы туктатыр иде 200лек гаскәрне. 200лек гаскәрне. Әмма дә ләкин 9 укчы кала. Туктата алмыйлар һәм мөселманнар чолганышта калалар бу сугышта. Һәм дә инде Хәмзә пәйгамбәрбез саллаллаһу абыйсы, дядясы Хәмзә үтерелә. Һәм дә инде олы сахабәләр хәтта пәйгамбәрне үтерделәр дигән хәбәр килеп җитә. Шуннан нәрсә булды? Шуннан нәрсә булды? Пәйгамбәрбез саллаллаһу күрә хәлнең шундый авырайганын һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Ухуд тавының итәгенә, менә Ухуд тавы. Берлык зәл Ухуд тавы. Менә шуннан Ухуд тавының итәгенә менә дә кычкыра, я Рас, яй сахабәләрем, мин монда, миңа килегез дип әйтә. Миңа, миңа килегез диде. Әлбәттә, аңа иң беренче кем килеп җитәчәк иде? Әлбәттә, аңа иң беренче килеп җиттеләр мөшрикләр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән булган биш сахабә, алар арасында Тальха, алар арасында Зубәйр кебек сахабәләр, Тальха гына бу сугышта 50 тән җәрәхәте ала, Пәйгамбәребезне саклый-саклый. Шуның өчен Ухуд сугышын Яуму Тальха дип атыйлар, Тальха көне дип атыйлар. Шуннан соң калган сахабәләр Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына җыелалар һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мөшрикләргә каршы бәреп, аларны таудан бәреп төшерә һәм мөшрикләр менә шушы Ухуд тавы итәгендә шаһит булып калган. Мөселманнарның, сәхабәләрнең борыннарын кисәләр, колакларын кисәләр, издеваться итәләр, төшмәсләр микән таудан дип. Һәм теге Хинд исемле хатын Хәмзәнең күкрәген жарып, бавырын ашамакчы була. Шундый ни? Әшәкелек, вахшилык дип әйтик инде. Шуннан соң икенче көнгә калмыйлар, мөшрикләр куркалар, Мәдинәдән яңа көч килеп җитәр дип. Алар кире Мәккәгә кайтып китәләр һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу төшеп таудан шушы Ухуд сугышында шаһит булган 70 сәхабәне күмә менә шушы каберлеккә хәзер шунда барып дога кылачакбыз. 70 сәхабә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу абыйсы Хәмзә радиаллаһу анху да хәзерге көнгә кадәр шунда ята. Бу бик ни, бик авыр була һәм менә бу Ухуд сугышы мөселманнар өчен дәрес. Чөнки алар пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзеннән чыктылар. Беренче пәйгамбәребез саллаллаһу әйтте, шәһәрдә торып сугышабыз дип. Икенче әйтте, таудан төшмәгез дип. Ике очракта алар пәйгамбәребезнең сүзен кире кактылар. Һәм аның нәтиҗәсе ни белән бетте? Мөселманнар өчен ул бик аяныч бетте. Аңладыгызмы? Шуның өчен Ухуд сугышы ул дәрес. Ухуд сугышы ул тәрбия булып тора. Бу аңлата, пәйгамбәребезнең сүзеннән чыгырга ярамый, Аллаһының сүзеннән чыгырга ярамый. Шуның өчен итагатьлек итү, буйсыну пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте, әгәр Коръәндә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең һәм аның Расулын чакыруын ишетсәгез, кулу сәмигъна ва атагна. Ишеттек һәм буйсындык дип әйтегез ди. Әйдәгез, җәмәгать, хәзер менә шушыны әйтеп, монда күчеп китәбез. Әйдәгез.